Җылы һәм явым-төшемсез көннәр башлану белән янгын очраклары кисәк арта. Мондый күңелсез күренешләргә урманнарда учак ягу, корыган үләнгә ут төртү, бакчаларда шүп яндыру очраклары китерергә мөмкин. Язгы чорда янгын куркынычын киметү максатында 25 апрельдән Татарстанда шул исәптән Зәй районы территориясендә янгынга каршы махсус режим кертелә. Бу чорда кешеләрдән аеруча зур уяулылык сорала. В рамках подготовки пожароопасного периода 2022 года 14 апреля с целью обеспечения пожарной безопасности на объектах и населенных пунктах весенне-летний пожароопасный период проведено очередное заседание комиссии по определению ликвидации чрезвычайной ситуации и обеспечению пожарной безопасности Заинского муниципального района, где были рассмотрены вопросы состояния противопожарно-защитных населенных пунктов, садоводческих и огороднических некоммерческих товариществ, организации отдыха детей и их оздоровления, объектов экономики, подверженных угрозе лесных пожаров. Шулай ук торак 2022 операциясе кысаларында район авылларында һәм шәхси секторда рейдлар үткәреләчәк. Ут чыгу очраклары кабатланып торучы җирлекләр аерым игътибар үзәгенә алына. Бу чорда янгын куркынычсызлыгын бозган өчен штрафлар күләме 2 арта. Физик затларга 2000-нән 4000 сумга кадәр, юридик затларга 200,000-нән 400,000 сумга кадәр штраф түләргә туры килү ихтимал. Также уведомляю жителей и гостей нашего города и района о том, что за обстановкой, связанной с пожарами, МЧС России проводит космический мониторинг по выявлению термических точек, что позволяет оперативно в случае подтверждения сведений принимать соответствующие меры, в том числе административного характера. Фаҗигаләрнең күпчелеге шәхси йорт хуҗаларының саксызлыгы аркасында килеп чыга. Янгынга каршы режим 15 майга кадәр дәвам итәчәк. Адилә Борһанова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.